Тапшыруның алдагы котлау сәламен без Ирак Мәскәү шәһәреннән алдык. Бүген үзенең матур туган көнен Иске Кулатка бистәсендә гомер кичерүче хөрмәтле милләттәшебез Билялова Гөлнара Абдужаббар кызы каршылый. Күркәм гомер бәйрәме белән ихластан аны эш җиреннән яраткан тормыш иптәше Газинур, улы Айнур һәм кызы Залиночка котлап иң җылы теләкләрен җиткерәләр. Язмыш безне сөекле кешем белән 2007 елда очраштырды. Март айы булганга күрәмени икән, күңелләрдә әллә нинди гайрәтле мәхәббәт ялкыны кабынды. Бер караштан ук мин анарга башымны югалтып гашыйк булдым. Шул ук елның июнь айында матур гаиләбезне дә корып җибәрдек. Бәхетемне арттырып, башлап нәсел дәвамчыбыз, улыбыз Айнур, аннары күңелләрне җылытып кызыбыз Залиночкабыз туды. Үз-үземнең бәхетемә бүген дә нишләп тырышанып җитә алмыйм. Бер үк үзем генә күз тидермим. Шул кадәр яратуымны сүзләргә генә салып җиткереп тә булмый ул. Яратканым минем, иң назлы, иң күркәм, иң хуш исле гөлем, назлы күбәләгем, җанымны юандыручым, күңелемне дә тынычландыра алучы иң якты йолдызым. Рәхмәт сиңа, гомеремә ям истәп, юлларымда очраганың өчен. Мин бит сине үлеп яратам, һәм теләгем гомере буе бары сине генә яратып, иң бәхетле хатын итәргә. Мин эшкә киткәч тә шул кадәр аңа сагынып кайтам. Сулар һавама әйләндең алтыным бик тиз ара. Син җаныма җитмәсәң, әллә ничек кыен итеп үземне сизәм. Синең бәйрәмең көнендә әти-әнигә ул рәхмәт укыйсым килә. Мине бәхетле итеп, алтындай балаларын үстергәннәре өчен. Алла бирсә курыкмасыннар. Мин сине бәхетле итеп, сезне дә әти-әни тик шатландырып кына яшәрмен. Яратканым, котлыйм сине туган көнең белән. Телим сиңа исәнлек, саулык. Минем белән бергә, тигез, озын гомер. Бел, син минем артымда ышанычлы тау артында сыман яши аласың. Мин бер кайчан да сине рәнҗетмәм, алтыным. Меңнәр арасында бердән берем. Син дә җаным миннән киләчәк. Күңелемне җылытучы кояш, яшәештә гүзәл бер чәчәк. Күңелемә тылсым иңдерүче, йөрәгемне урлап алучы, меңнәр арасыннан иң кадерлем, иң газизым булып калучы. Язмышыма мәңге рәхмәтле мин. Сине таптым гомер юлымда. Синең белән белдем сөю барын. Хәзер инде гел син уемда. Җаныкаем, гел син диеп кенә тибә минемнән йөрәгем. Бу сөюне мәңге саклармын мин. Синең өчен, сиңа бәгырем. Җаныкаем диеп дәшәм сиңа. Миңа бит син бик тә кадерле. Аллаһымнан көн дә шуны сорыйм. Безнең сөю булсын гомерле. Сөю хисен сүндермичә саклыйк. Ятларны без кертмик арага. Яссын иде тормыш юлларында синең белән җаным узарга. Кадерле Гөлнара, Мәскәү шәһәреннән яраткан тормыш иптәшегез Газинур юллаган музыкаль бүләкне дә тыңларга чакырам. Бәхетле булып гомер кичерегез. Кабатланыр гомер буйларына, сиңа гына шушы сүзләрем. Ярый әле син бар, өзелеп тә сөйләр өчен. Ярый әле син бар, иң кадерле якын кешем. Ярый әле син бар, өзелеп тә сөйләр өчен. Ярый әле син бар, иң кадерле якын кешем. Җиңел генә түгелдер ул бердә, яшәүләрем үзгәнеңә рәхмәтләрең яусын, җиттәгенә күрсен сабырлык. Ярый әле син бар, өзелеп тә сөйләр өчен. Ярый әле син бар, иң кадерле якын кешем.
қадірлі якын кішім. Сен деп кіне келе яшырсылар, болмас сенде бірді туясы. Янарымда сен болмасаң әгер, неге сұңыл меңа дүниясы.